Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Гатаба койбыр темалар турында кыскача. Соқ булыгыз кызамык үзеңне һәм тирә-юндәгеләрне ширдән ничек саклап калырга? Татарстанда көчле корылык аркасында гадәттән тыш хәл режимы кертелде, явым-төшемнәрне кайчан көтәргә? Жолга зур сыйдырышлы автобуслар тапшырылды, шәһәр маршрутларына алар кайчан чыгачак? Соқ булыгыз кызамык Татарстанда 2023 елның 6 айы эчендә кызамык авыруның 72 очрагы теркәлгән, шуларның 32се балаларга туры килә. 2022 елда бер генә очрак теркәлгән. Бу хакта Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча башлыгы Марина Потяшина белдерде. Үзеңне һәм тирә-юндәгеләрне ничек сакларга икәне турында алдагы материалда сөйләрбез. Татарстанда Таджикистаннан һәм Кыргызстаннан китерелгән кызамык очраклары теркәлә. Беренче чиратта бу инфекциядән прививка ясамаган кешеләр куркыныч астында. 2022 елда кызамык илнең 17 субъектында теркәлгән һәм 102 авыру очрагы булган. 2023 елда бу инде 63 субъект һәм 3725 очрак. Шуңа күрә яллар алдыннан вакцинацияләү мөһим дип сөйләде Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча башлыгы Марина Потяшина. Возможность помыть руки при любой такой возможности нужно этим пользоваться. Это возможность обработать руки хотя бы влажной салфеткой или кожным антисептиком. Конечно же, очень осторожно, я даже не то что осторожно, наверное, избегать приобретения продуктов питания у уличных торговцев, какой-то экзотических блюд, особенно без термической обработки. Татарстан Республикасы буенча Роспотребнадзор башлыгы балага вакцинаны 1 яшьтән ясыйлар, 6 яшьтә ревакцинация үткәрелә дип билгеләп үтте. Өлкәннәр исә әгәр дә куркыныч төркемгә керсә, 55 яшькә кадәр кызамыкка каршы вакцинацияны мәҗбүри рәвештә башкара. Бу категорияга башлыча медиклар, мәгариф, транспорт, сәүдә өлкәсе хезмәткәрләре һәм вакытчылар керә. Положительно относимся, да. Делаем прививки. Мы, честно говорю, ни разу не прививались. Ни разу не были. А я уже сделал, когда ребенком был маленьким. Так что мне это не страшно. Ну, я положительно отношусь к прививкам и делаю их. Ну, корь-то это самое опасное, особенно для детей, теперь еще и взрослых, которые вот даже в моем возрасте, когда нам делали только в детстве, это уже лет 60 назад, сейчас мне 70. Так что, наверное, надо, это опасно. Республикада вакцина җитәрлек, бортик яшәү урыны буенча поликлиникага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шулай ук дифтерия, столбняк һәм кызамыктан мәҗбүри прививкалар буенча прививка статусын белергә дә кирәк булачак дип сөйләде Марина Потяшина. Дифтерия һәм столбняктан вакцинацияны һәр 10 ел саен яшь буенча чикләүләрсез ясыйлар. Кызамыктан аны 25 яшькә кадәрге кызларга мәҗбүри рәвештә ясатырга кирәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда көчле корылык аркасында гадәттән тыш хәл режимы кертелде. Бу хакта бүген Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов хәбәр итте. Уңыш дәрәҗәсе бакчаларда да начар. Чаллы халкы яңгырларны түземсезлек белән көтә. Явым-төшем кайчан булачак? Бу хакта тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Метеорологларның фаразлары чынга аша. Республикада соңгы елларда иң көчле корылык теркәлгән. Бакчачылар уңышсыз калудан курка. Алар әйтүенчә, аны тулысынча коткарып булмый, хәтта моңа бөтен көчеңне куйсаң да. У нас 17 соток почти. Малины нет, Виктория нет, вишни нет, сливы нет, яблони подмерзнут, яблоки мало будет в этом году. Урожай огородников зависит от погоды. Как бы мы ни старались трудиться, но если погода нам мешает, урожая у нас нет. Быел яшелчәләрне карау һәм сугару 2-3 тапкырга көчлерәк бара дип билгеләп үтә бакчачылар. Алар бу хәлне төзәтергә ярдәм итәр дип өметләнә. Яшелчә һәм җиләк-җимеш кытлыгы булса, аларның бәяләре дә күтәреләчәк ди сатып алучылар. Клубника луговая тоже из-за засухи вот такая вот, где были дожди и где вот в траве там это где-то ягода есть. На лугах нету, все высохло. У нас за 3 месяца ни разу не было дождей. Вот недавно только ливень пролил дождик и все. У нас скважина, мы сами качаем воду. Ну, где-то через день, через два все время все поливаем. И кустарники, и деревья, и картошку даже поливаем. Чаллы халкы яңгырларны түземсезлек белән көтә һәм уңыш күләме яхшы якка үзгәрер дип өметләнә. Шул ук вакытта метеорологлар киләсе атнада ук явым-төшемнәр вәгъдә итә.
Ойзелә Шаймөхәммәтова, Искәндәр Мирзагитов, Артем Колесов, яңалыклар. Әгәр сезнең борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Яршаулыга тантаналы шартларда зур сыйдырышлы автобуслар тапшырылды. 24 берәмлек җәмәгать транспорты Горкоммунхоз балансында булачак. 15 июльдән алар шәһәр маршрутларына чыгачак, тулырак алдагы материалда. Менә алар 24 зур сыйдырылышлы автобус. Алар тиздән Чаллы буйлап йөри башлаячак. Автобусларны йөртүчеләр дә билгеле. Аларның берсе Игорь Приходько. Ир әйтүенчә, аның машина йөртү стажы 31 ел. Я думаю, будем работать как положено, работать с удовольствием, с ответственностью и пассажирам, соответственно, естественно, что. Ну и следить за автобусом, за сохранность, за техническую исправность. Зур сыйдырылышлы автобуслар Мәскәү проспекты буенча йөри башлаячак һәм бу җәмәгать транспортына 2 һәм 3 сан биреләчәк. Мәскәү проспектының дәвамы буенча хәрәкәт 20 августтан башланачак. Шул вакытта күпер ачылыр дип планлаштырыла. Учитывая определенные вопросы и проблемы, которые есть сегодня и сейчас в сфере городских пассажирских перевозок, мы в партнерстве с нашими старшими товарищами, с КАМАЗом, работаем над тем, чтобы заместить автобусы малой вместимости на автобусы большой вместимости. Зур сыйдырылышлы автобуслар халыкның аз хәрәкәтләнүче төркемнәре өчен җайлаштырылган. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр һәм өлкәннәр өчен урыннар каралган. Автоинспекторлар юл транспорт хәрәкәтләре саны кимер дип өметләнә, чөнки техника кече габаритлы техника белән чагыштырганда азрак маневрлы. Димәк, шашка уеннары булмаячак. Большие автобусы – это не только комфорт, но и безопасность. Это пассивная безопасность за счет конструкции самого размера и автобуса, рамный автобус. Соответственно, если даже где-то совершается ДТП, то риск получения повреждений в салоне такого автобуса практически уходит на нет. Также уделили особое внимание водителю, чтобы все вопросы эргономики, удобства управления нашим транспортным средством были самые комфортные, чтобы его 8 часов работы не приводили к усталости, а делали его рабочий день очень удобным и комфортным. 15 июльдән автобуслар шәһәр маршрутлары буенча йөриячәк. Мәсәлән, 2 санлы җәмәгать транспорты түбәндәге схема буенча барачак. Ит комбинаты, Тынычлык проспекты, Притяжение микрорайоны, Мәскәү проспекты, Хайыр корпорациясе урамы. 3 санлы автобус Хайыр корпорациясе урамыннан, аннан Мәскәү проспекты, Притяжение торак комплексы, Яршаллы һәм Ит комбинатына йөриячәк. Ойзелә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хәзер электр самокатларында йөрүчеләргә кагыйдәләрне бозган өчен автомобильчеләр белән бер үк дәрәҗәдә штраф салыначак. Административ хокук бозулар кодексына тиешле үзгәрешләр кертергә планлаштыралар. Бу хакта Чаллылар ни уйлый? Тулырак хәбәрче сюжетында. Кәрим Гайнетдиновка 13 яшь, ул 3 елдан артык самокат спорты белән мавыга. Аның сүзләренчә, бу эштә иң мөһиме ихтыяр көче һәм даими күнегүләр. Когда еще был маленький, у меня начинали друзья кататься на трюковом самокате. Мне понравилось, как ребята старшие делают трюки. Я хотел тоже попробовать, и купили мне родители самокат. Чаллыларның самокатларга карата аерым зарланулары булмаса да, алар электр самокатларына сак карыйлар. Кайберәүләр бу транспорт төренең куркыныч булуына ышана. Икенчеләре исә, әгәр дә җентекләп йөрсәң, бернинди дә куркыныч тудырмый дип белдерә. Я думаю, что электросамокат – это не средство для передвижения по автомобильным дорогам. То есть в парке, в сквере, где-то на определенной организованной территории это хорошо, а по дороге, наверное, это не место для электросамокатов. Но они ездят, понимаете, не по правилам, да, сбивают столько детей, женщин, бабушек, сколько было ситуаций, да, это же тоже небезопасно. Раз их уже признали как транспортное средство, значит, они должны ответственность нести так же, как и водители транспортного средства. Какие-то правила должны быть все-таки. Скорость умеренная. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен административ хукук бозулар кодексына электр самокатларында йөргән өчен штрафлар турында закон кертергә телиләр. Бу инициатива электр самокатлары йөртүчеләрен җәяүлеләр һәм автомобиль йөртүчеләр белән беррәттән юл хәрәкәтендә тулы хукуклы катнашучылар дип санауга юнәлдерелгән. Если они нарушили правила дорожного движения, почему их не оштрафовать? Нас же штрафуют как водителей. Любое движущее транспортное средство, которое управляется человеком, имеет какую-то
свою опасность. Что автомобиль, что самокат. Везде можно упасть и можно пораниться. Исегезгә төшерәбез. 2023 елның март башында шәхси мобильлек чараларында хәрәкәт итү тизлеген сәгатенә 25 км кадәр чикләүгә кагылышлы үзгәрешләр үз көченә керде. Айзилә Шәймөхәммәтова, Искәндәр Мирзагитов, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Постельное белье «Авокадо» от «Ночь нежна» за 1299. Продсклад «Победа». Тостер электрический 625 рублей 70 копеек. Пряники с вишневой начинкой 500 грамм 75,90.